Бу ат безнең узган ел Сабан туйда призлы урын яулаган ат. Менә ул бүген бездә бәрәңге утыртырга килгән. Котмигына кара. Олдан берне сап китмисең. На картошку, иткә, суганга, мунчага да не рассчитывай. Котмасаң, максимум белән сап китәсең. Сапка! Бәйрәмнәрдә бәлеш ашап мунчагына кереп ятмыйбыз, җәмәгать. Бакча эшләрдә безне көтеп торган. Күршеләр бакчага бәрәңгене трактор белән утыртса, бездә бүген борынгы йолаларны истә тотып, ат белән утыртабыз. Burukmağız şəhər xalqı mənə avlar bərəngə tutdu. Bel də bərəngəli bulursunuz. Belarusiyaya getirib tuturmasalar. Ни өчен нәкъ менә ат белән утыртырга булдыгыз, әйтегез әле. Менә әвәлге бабайларның Гореф-гадәтләрен, йолаларын гадәтләрен шулай истә тотып, шуңа күрә ат белән утыртырга булдык.